Зур сәлем сезгә, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Вакытның узуы шул кадәр тиз, хәтта май айының яртысына килеп җиткәнбез. Шуңа күрә әкрен генә бу елның яз сезонына нәтиҗә ясар вакыт. Хит парадыбыз катнашучылары шушы яз айларында нәрсә эшләргә өлгергәннәр, максатлар куеп, аңа ирешкәннәрме? Берничә минуттан сөйләрмен. Эфирда яшьлек тавышы һәм мин аның алып баручысы Дилә Нигъмәтуллина. Атна сайын кем белән булса да сау булашабыз. Бүген әлегемнең сучырат Ленур Биктимировка барып җитте. Алга таба аңа уңышлар теләп, клибын тагын бер кат күзләп алыйк. Барда кала, байлык малын кала, кала эшләнмәгән эшләре, кала вакытында якыннарга әйтелмәгән җылы сүзләре. Яхшы хәбәрләр дә юк түгел. Чиратта атнаның премьерасы. Елмаеп, көлеп каршы алыйк. Таң җилләре кебек сөеп назлап, үстердең син безне әнекәбез. Мәңге сүнмәс җылы назларыңа, барыбыз да рәхмәт әйтәбез. Яшәле җирдә безнең шатлыкларга сөенеп, таң җилләре сиңа алып килгән, бәхет шатлыкларга җылы караш безнең өчен, сүнмәс йолдыз барыр юлларда. Ходаем менә сиңа гомер сорыйм, җитсен диеп озак елларга. Шатлыкларга сөенеп, таң җилләре сиңа алып килгән, бәхет шатлыкларга күренеп. Улың белән баштан сыйпап алсаң, тормыш авырлыгы югала. Синең мәхәббәтне тоеп яшәү, олы бәхет шушы дөньяда. Яшәли
Чираттагы позицияда Аида Ибракова һәм Рифат Зарипов. Яз айлары Рифат өчен дә, Аида өчен дә бик продуктив узган. Рифат зурлап гастрольләрдә йөрсә, Аида җир җимертеп эшләгән, иҗат иткән. Бер баскыч өскә күтәрелгән җырчыларның иҗат җимешләрен тагын бер кат күзләп алыйк. Қайда қалды екен біздің ұнытылып сүйген ошақлар. Ғұмыр бойы еске түшер, ненде сірлі еді кешілер, ненде қайнар еді құшақлар. Ерген шақта жетекләшіп, яқын еді бізге бәқіт, барып қына жетіп болмады. Тыйылса да яқын болып, жеңіл генә болмай узып, секәлтәле икән юллары. Болмады, жеңіл болмады, сынады бізні сынады, арабызға жилер кіргәлләр. Қараңғыланды юллары, бәхет күтіп тұрмады, ерағайды бізге өткәлләр. Ерген шақта жетекләшіп, яқын еді бізге бәхет, барып қына жетіп болмады. Тыйылса да яқын болып, жеңіл генә болмай узып, секәлтәле икән юллары. Ayırıldık iki yaka, biz adaşkan iken adaşkan. Unutular gına bulmaz, sağınudan yürek duymaz. Min elde seni yaratta, girgen şakta jedekleşip, yakın idi bizge bəxit, barıp gına jedep bulmadı. Tıyılsa da yakın bulup, jеңіл gene bulmay uzub, секәлтәле икән юллары. Girgen şakta jedekleşip, yakın idi bizge bəxit, barıp gına jedep bulmadı. Tıyılsa da yakın bulup, jеңіл gene bulmay uzub, sekәлтәле икәn юллары. Tıyılsa da yakın bulup, jеңіл gene bulmay uzub, sekәлтәле икән юллары. Секәлтәле икән юллары. Язның беренче айын әле кыш дип атасаң да була. Апрельгә килгәндә ташулар ага. Ә менә май бик продуктив башланып китте әле. Тиздән яңа җыр өстендә эшемне башлап җибәрәм, дип сөендерде җырчы Кояш. Яз айларында ул энергия туплый, эшләргә яңа сулы җыя. Ә без әлегә аның кайнар ташкын дип аталган җырын тыңлап узыйк. Булып синең
yakka Min berilem şu karşı yarlarga Senin gönlüm nazlı koşağında Diller yedim yanarga Seni güne gitken yüreğimden Senin bilen gile rüyanası İki taşkın bulup iki birge Ağasılar gile şu ağası Qaynar taşqın bulab min berilsem Bularını sen bürük pişirme Bigre qaynar minim mehabeti Jirga güne düşürme Seni güne gitken yüreğimden Senin bilen gile rüyanası İki taşqın bulup iki birge Ağasılar gile şu ağası Seni güne gitken yüreğimden Senin bilen gile rüyanası İki taşkın bulup iki birge Ağasılar gile şu ağası Seni güne gitken yüreğimden Senin bilen gile rüyanası İki taşkın bulup iki birge Ağasılar gile şu ağası Seni güne gitken yüreğimden Senin bilen gile rüyanası İki taşkın bulup iki birge Ağasılar gile şu ağası Сиразиев Ильфат яшьлек тавышы хит-парадының чираттагы резиденты. Яз айларында җәйге әзерләнү процессы барады Ильфат. Быелгы яз озак кына кыш белән көрәшсә дә план үтәлде дип елмаеп куйды. План үтәлгәч, эшләнелгән эштә үз җимешләрен китерә башлый инде ул Ильфат. Шундый җимешләрнең берсе җырчының иҗат җимеше. Алдагы минутларда TMTV каналында. Yüreğimde küpme mağnarım var Sizge eytir küpme sözler var Çiksiz
Canım көңеліме yakın Ayrılmasın sizden yollarım Kırmışımны yemge nurga tergen Sağ selamet bulsun dostlarım Dostlar beren yaşa şunday rahat Dostlar beren her şak көңелі Dostlar sizge izge tilek Бақыт өгіз bulsun ömürlü Dostlar beren yaşa şunday rahat Dostlar beren her şak көңелі Dostlar sizge izge tilek Бақыт өгіз bulsun ömürlü Бақыт өгіз bulsun ömürlü Кемнәр әле белми, җырчыларыбыз өчен телеканалыбызның tmtv.tatar сайтына кирип тавыш бирергә мөмкин. Кирегез, күрегез һәм яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез.
Яз güzellik, ягымлылык һәм сафлык сезоны ди Элина Мишева. Güzel кыздан мондай гыйбарә ишетү үзе бер матурлык. Бу сезонда мин дә зур эшләр башкардым. Нинди эш икәнен әлегә әйтмим. Бик тиздән ачыкланачак ди Элина. Менә шундый серле кызның җырын да карар вакыт җитте. Рәхим ит, Элина. Яз көне бик күп эшләр эшләнде. Яңа җырлар яздырдым, образларым өстендә эшлим ди Майя Сайфуллина. Образларына дөрестән дә зур басым бирелгәне сизелә Майяның. Һәрвакыт матур, стильле күлмәкләр белән чыгыш ясый. Әйдәгез аның клипын карап, моңа тагын бер кат инаныйк. Күзләремдә минем нурлар китә, сыман
Аңсыз қала кебек жырларымда сөзлер Ай сүйекле сенің хизің менің үшін әлі хамар Зәңгәр тұман Сенің хизің зәңгәр тұман Сенің хизің әлі хамар Зәңгәр тұман Зәңгәр тұман Ай үмітлі белгісізлік тезірек Ашыл тезірек ашыл Тезірек үскен Ай үскен бұл тезірек яқталыр Кетсін ерегімнің шыңғылары Юрқа кетсін burşularım Yuka gitsen Yuka gitsen burşularım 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 Тапшырыбызны нурландырыр вакыт килеп җитте. Аңлагансыздыр инде сүзем Регина Нур турында. Яз көне яңа җыр яздырдым, көннәр җылыткач бакчада да хезмәт куйдым. Әле яз тамамланмады, шуңа күрә калган көннәрдә эшләрем шактый дип уртаклашты Регина. Эшләрендә зур уңышлар теләп, җырын тыңлап узыйк. Язмаш, Николай була, яраткан йөрәк, гел елап тора. Язмаш, Николай була, яраткан йөрәк, гел елап тора. Йөрәк, неге елыйсың син, булмай үзгәртеп, булмый яшәргә кирәк. Йөрәк, неге елыйсың син, булмай үзгәртеп, булмый яшәргә кирәк. Язмаш, сынама миңа ярдәм ит, миңа сындырма мине. Язмаш, сынама мине, миңа ярдәм ит, миңа сындырма мине. Йөрәк, неге елыйсың син, булмай
үзгәртте, булмый яшәргә кирәк. Йөрәк, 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 нигә лисың син? Син булмый үзгәртте, булмый яшәргә кирәк. Йөрәк, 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 ник елыйсың син? Син булмый үзгәртте, булмый яшәргә кирәк. Йөрәк, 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 ник елыйсың син? Син булмый үзгәртте, булмый яшәргә кирәк. Булмый үзгәртте, булмый яшәргә кирәк. Дуслар, һәр вакыт ТМТV телеканалы белән бергә калыр өчен безнең социаль шәбкәләргә кушылыгыз. Telegram, ВКонтакте, рәсми сайт. Яраткан җырчыларыгыз өчен тавыш биреп, шоу-бизнес яңалыклары белән дөнья мәшәкатьләреннән арынып чыгу өчен бер дигән мөмкинлек. Мәне тагын көзләр җитте, мәне тагын яфрак коела, салкын көзнең сары төсе, сагыш сала күнәр боега. Кайдан сине эзлим икән, кошлар белән китим икән, инәремдә талмас җилкән, юлларымда сары ширәм, юлларымда сары, сары, сары ширәм. Килсин, килесин, үзең кил, яратам шуны бел. Килсин, килсин, үзең кил, әле дә сан түгел. Килсин, килесин, үзең кил, яратам шуны бел. Килсин, килсин, үзең кил, әле дә сан түгел. Көзгә тойгы салкын җилдән, өшегәндер әле баягы. Син яшәгәч яшим интән, күңел белән сиңа сыянам. Тәрәзәдән карыйм
Хит парадыбызда барып бер урын калды. Беренче баскыч. Җиңүчебезне билгеләгәнче тапшыруыбызны искә алыйк. Яшәли, яшәли җирдә, безнең шатлыкларга сөенеп, таң җилләре сиңа алып килгән. Йөргән шакта җитәкләшеп, якын иде безгә бәхет. Барып кына җитеп булмады. Тыелса да якын булып, җиңел генә булмый узып. Сикәлтәле икән юллары. Сине генә көткән йөрәгемнән, синең белән килә шул янасак. Ике ташкын булып, икәү бергә агасылып килә шул агасы. Дуслары белән яшәү шундый рәхәт, дуслар белән һәр чак күңелле, дуслар сезгә изге теләк, бәхетегез булсын гомерлек. Дуслары белән яшәү шундый рәхәт, дуслар белән һәр чак күңелле, дуслар сезгә изге теләк, бәхетегез булсын гомерлек. Керфегемнән базгычыклар тамган чакта, үбеп юатучым син булмадың. Күз яуларын алырлык гөл икәнсең дип, сокланма да, акланма да син зыңладың. Синең хисең әле һаман зәңгәр томан, зәңгәр томан. Йөрәк, йөрәк, ниге елыйсың син? Син булмый үзгәртеп, булмый яшәргә кирәк. Йөрәк, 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 ниге елыйсың син? Син булмый үзгәртеп, булмый яшәргә кирәк. Килсин, килсин, үзен кил, яратам, шуны бел. Килсин, килсин, үзен кил, әле дә сан түгел. Концертлар сезоны ябылса да, иң грандиоз чаралар әле көтелә генә. Шуларның берсе 26 май. Татнефть аренада Татар радиосының 20 еллык туган көне уңайыннан уздырылган зур концерт. 10 җырчының концерты бер юлы, бер урында. Әлеге тамашаны сез дә үз күзләрегез белән күрергә тиеш. Ә хәзергә әйләнеп кайтабыз хит парадка һәм чираттагы җырчыны каршы алыгыз.
яратырга сиңа тиңдер булмаганны хыял деймен. Ләкин телим син хыял минем җаным, мин сиңа кем, синең шәүләңдә барсы үткәнме. Син беренче, син бердән бер, инде югалтам дип белмәдем, уйланып һәр тарафтан эзләдем. Тик сине эзләде күзләрем, син киттең, югалтың, мин синсез калдым. Бәләмә җитәр, җибәр. Син үзгәрттең мине, дөньямны, мин барлыкка китердем буямны. Ләкин беләсем килә, уйнадың икән нигә, әйтче кем соң мин синең күләгә, бер кирәкмәгән. Син беренче, син бердән бер, инде югалтым дип белмәдем, уйланып һәр тарафтан эзләдем. Тик сине эзләде күзләрем, син киттең, югалтың, мин синсез калдым. Бәләмә җитәр, син беренче, син бердән бер, инде югалтам дип белмәдем, уйланып һәр тарафтан эзләде күзләрем, югалтың, мин синсез калдым. Бәләмә җитәр, Яз бик күпләр өчен нәтиҗәле башланган, уңышлы дәвам итә. Шул уңышларга алга таба да сөенеп яшәргә язсын. Барыгызга да күңел тынычлыгы теләп, мин Дилә Нигъмәтуллина сезнең белән саубуллашам. Исән-имин торыгыз.